Аларны муенга менә алай асып, катлы-катлы иттереп асадыр идек та, танцевать итәдер идек инде, төрле-төрле ниләр анда, украинский биюләр, ниләр анда монда веноклар ясыйдыр идек. Дөресен әйткәндә, мәдәният үзәгенең күргәзмәләр залына куелган чыршы яңа, егерме беренче гасырныкы булса да, аңа эленгән уенчыклар, төсле шарлар һәм пыяла куыклар узган гасырның илленче-алтмышынчы елларында безнең әби-бабаларыбыз уйнап үскән әйберләр. Байтагы кулдан эшләнгән. Менә шушыларны ясый торган идек. Кәгазьне алып, красить итә идек, итеп, краскалар белән. Аннан соң шуларны кисеп, менә шулай вак-вак, аны, аны бәрәңге белән ябыштырып, берсенә берсен, шуларны элеп куя идек инде, әй матур була иде. Элек, патша заманында мондый пыяла уенчыклар булмаган. Чыршыны мамыктан, папье-машедан, картоннан ясалган Уенчыклар белән, кәгазьдән ясалган уенчыклар белән бизәгәннәр. Менә шушындый чылбырлар ясаганыгыз хәтерлисездер әле, әйме? Әйе, безнең балалык чорында. Элекке еллардан сакланып калган пыяла уенчыкларны җыйнап шундый чыршы кую турында сүз чыккач, башта оештыручылар сагаеп та куялар. Андый нәрсәләр калганмы, калган булса да, китерерләрме кебек сораулар күңелне тырнап тора. Ләкин юкка борчылганнар. Өлкәнең Өмет газетасында игълан басылып чыгуның беренче атнасында ук дистәләгән кеше үзләренең гаилә ядкәрләрен китерә башлый. Октябрь аеннан уже балалар тотыналар. Давай, елка бизибез, әни, елка бизибез, елка бизибез. Шуннан тотынабыз инде. Декабрьдә инде елканы бизәп куябыз. Аннан яңа, яңа, иске яңа еллар узгач кына алып куябыз җыештырып. Бу уенчыклар белән менә без, без инде балаларны үстердек, хәзер оныкларны үстерәбез. Бик каты кадерле уенчыклар болар безгә. Менә бу мамыклы кәгазьдән ясалган Кыш бабайны Чынлы районы Яңа Тимерчән авылыннан Дания апа китергән. Ул 1953 нче елда эшләнгән. Мәдәният үзәгенең чыршы торган залына килеп керүгә, үзеңне инде 60 нчы, 70 нче елларга кайткан кебек хис итәсең. Мисал өчен, чыршыдагы уенчыклар да шул чорларны хәтерләтә. Хрущев заманындагы кукуруза, 60 нчы еллардагы космонавт һәр кешене дә үзенең балачагына алып кайта сыман. Яшьлегемә кайткан кебек булдым менә бу социализм чыршы елкасын күргәч. Без үскән вакытта уенчыкларны, мондый матур уенчык, үзенә күрә матур уенчыклар иде безнең үскән вакытта. Безнең мәктәпләрдә конкурслар оештыралар иде. Без ефәк җепләр белән, ситсылар белән чәчәкләр ясап элә идек елкаларыбызга. И бер шигырен дә сөйләп күрсәтим әле. Чыршы, чыршы, без сине сагынып көттек ел буе. Син тагын да матуррак бизәнгәнсең бу юлы. Энҗе карлар явып үткән синең ылысларыңа. Күп бүләкләр китергәнсең без нәни дусларыңа. Менә үзем дә бүген бер уенчык алып килдем әле. Менә күрәсеңме, кош, әйе, үзе сайрый, үзе сайрыймын. Хәзерге уенчыклар да бик матур. Ну, безнеке бигрәк тә истә калырлык иде. Бу көнне элекке елларның якты истәлеген хәтерләтеп, моннан 50-60 ел элек эшләнгән уенчыклар һәм кәгазь чылбырлар белән бизәлгән чыршының утын да әби-бабайлар оныклары белән бергәләп кабыздылар. Бер, ике, өч, чыршыбыз кабыз! Быелгы социализм чыршысының утын кабызганнан соң, Кыш бабай сабыйларга Яңа ел бүләкләрен таратты.